Студиябыз кунагы белән якыннан танышканчы, ул башкарган иң беренче җырларның берсен тыңлап һәм карап китик. Сине миңа, мин сиңа якын едем. Үзеләрдә ышкыннар калмаган. Кайчандыр дүрләгән ушакның ялкыны сүрелеп югалган. Гөмерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик бетән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ялгышып адашкан җаннарны язмышлар бигезләп парлаган. Ни гомер төзелгән бәхетнең шәпләрен төзәргә юл куймам. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик бетән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик бетән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Ятларны һич кертмәм. Ике 2023 елда Татар эстрадасы тагын бер моңлы башкаручы белән тулланды. Альберт Валиуллин үзенең моңлы тавышы, эчтәлекле җырлары белән тамашачыларны үзенә каратты. Ә инде 4 апрель көнне ул үзенең беренче шәхси концертын тамашачылар хузурына тәкъдим итә. Альберт, исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Хәерле көн, Татарстан. Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер, әзерлек бара. Альберт, мен сезне бик кыю кеше дип әйтер. Чөнки менә күп артистлар үзләренең инде беренче шәхси концертларын 5-10 ел узгач кына куя, ә сез инде 1 елдан соң инде концерт куясыз. Нәрсә тәргиш булды? Безнең тормышта кыю булмасаң, аның бер нинди эшне дә төгәл итеп эшләп бетереп булмас дип уйлыйм. Шуңа күрә инде узак көткәнче бүгенге көндә эшләп калсак, эшләп җибәрсәк дип әйтәм инде. Ул тагы да үземне яхшы яктан күрсәтер дип уйлыйм. Инде анардан да түгел, күп тамашачы сораулары буенча инде комментарийлар буенча кайчанрак концертыгыз булыр дип сорагачтан инде без үзебезгә дә инде берничә анализ ясап алып инде
Баллага тапшырып ясарга булдык. Ә менә элегрәк олай кыю булмагансыз кебек, чөнки беләм, сез Казан дәүләт мәдәният институтында Салават Фәтхетдинов факультетында белем алгансыз. Тик ни өчендер үзегезнең тормышыгызны эстрада белән бәйләмәгәнсез? Үзегез әйтмешли, ул вакытта яшь булганга күрәмсең инде, кыюлык җитмәгәнгә күрә тормыш битендә ул кайышландыра. Шуңа күрә инде бу вакытка килеп җитеп, барлык тегене ачсында, тәмлесендә татып, шул бөтен әйберләрне карап, үз тормышыңда эшеңнән үткәреп инде шулай буларга язгандыр инде, дип әйтүем. Хәзер инде тәвәккәлләдегез. Хәзер инде дә, хәзер әрсезлек тә бар, кайбер вакытларда дип әйтүем инде. Җырның Шулай үкенү хисе юкмы соң? Менә, алданрак башлаган булсам, бәлки инде менә ниндидер күбрәк иҗатымны туплар идем дип, андый хисләр юкмы? Юк, мин киресенчә уйлыйм, ул вакытта башлаган булсам, бәлки килеп чыкмас та дип уйлаган булган идем инде мин аны. Ни өчен? Элек бит инде тавыш бар, җырлыйбыз, үзебезнең тавышыбызны күрсәтәбез. Шулайрак уйлаган идек без. Хәзер инде бу яшькә җиткәчтән һәрбер җырның мәгънәсен, эчтәлеген ул җырны да сайлаганда төрле яклап карыйсың. Көйдә матур булсын өчен, моңлы булсын өчен дип сүзләренең дә эчтәлеген үзең аша үткәреп, кичереп инде халыкка тапшырырга тырышасың. Тәмен белеп җырлыйсың бүгенге көндә. Элек инде ул барыбер тегене менә мин булайрак җырлый алам, монда күбрәк матур бормаларны җибәреп, именно тавыш кылларында хисләнү дигән әйбер ул булмагандыр дип уйлыйм. Студент чагында. Хәзер инде тормыш тәҗрибәсе белән ул тупланды сезнең. Ул инде бүгенге көндә килгәндер дип уйлыйм. Альберт, менә сез бит инде эстрадага тормыш тәҗрибәсен туплап килдегез дип без инде кат-кат әйттек. Хәзерге вакытта артистлар күп очракта шоу, тамаша ясарга яраталар инде үзләренең концертларыннан. Тик барыбер дә бит менә ничектер уйландыра торган, хисләндерә торган концертларны күбрәк күрәсе килә. Менә сезнең фикерегез нинди? Сез шоу яклымы яисә киресенчә, нәкъ менә шулай моңымны халкыма тапшырыйм дип тырышасызмы? Тамашачыга, тыңлаучыга ул инде төрле форматта да җырчылар кирәктер дип уйлыйм. Аны һәр бер җырчы үзенчә күрә, ул аның кемгәдер шоу кирәк, кемгәдер классика җырлары күбрәк күңелгә ята торган җырлар кирәк. Минем инде миңа калса, минем концертта без әллә нинди шоулар ясарга җыенмыйбыз, ул күбрәк теге тыныч, шул җырманга күмдерә торган дип әйтик инде программа булачак, күлдерә торган, кай вакытларда җылатып та ала торган программа була, Алла бир салат теләсә. Сезнеңчә халык күңеленә ачкыч табу җиңелме ул? Халык күңеленә ачкыч табу дип инде 20 ел элек, менә шул теге инде мин студент булган чагымда, анда бераз шул моңнан китеп күбрәк Европа стиленә, современный җырларга китеш булган иде. Ул инде 20 ел дәврендә кайбер тамашачы ул шул моңга сусагандыр дип уйлыйм. Халыкны беренчедән син җырга килгәндә инде җырлый башлагансың икән, иң беренчедән син белергә тиеш үзеңнең тамашачыңны. Нинди җыр кирәк аңа? Кайсы темаларга күбрәк кагылышлы дип инде әйтик. Шул исәптән алып, мин дә инде
үземнең тамашачымны беләм, аңа нинди җырлар кирәк икәнлеген аңлыйм. Шуңа күрә шул юнәлештә, шул юлдан барырга тырышам. Менә монысы иң мөһиме. Димәк, инде сез үзегезнең тамашачыгызны күз алыйсыз. Күз алыйм, беләм, таныйм. Бик яхшы. Бүгенге көндә үз алдыгызга нинди максатлар куеп яшисез, Альберт? Максатлар дип әйтик инде, иң беренчедән инде шул Аллага тапшырып концертны ясап, башлап җибәреп, инде калган безнең Татарстан шәһәрләрендә даталарны билгеләп, инде Аллага таба барлык минем иҗатымны яраткан тамашачыларымны бөтен Татарстан буйлап эзләп табып, концертлар белән чыгып, шундый планнар үзебезгә корган идек инде. Инде Казан көне билгеле. Димәк, тагын бер тапкыр тамашачыларыбызга искәртеп узыйк. Инде, хөрмәтле тамашачым, 4 апрель Уникс концертлар залында 18:30-да сезне көтеп калам. Инде бер мәгълүмат әйтәсем килгән иде. Ураза аена изге ойга эләктек. Шуңа күрә концертны бераз 15-20 минутларга соңрак башларга булдык без ул көнне. Инде барлык ураза тотучы тамашачыма әйтәсем килә, файда авыз ачар өчен бөтен нигъмәтләребезне оештырабыз, суларын, җимешләрен. Бер шылмагыз, килегез, концертны авыз ачканнан соң Аллага тапшырып, матур иттереп башлап җибәрәбез. Бик яхшы. Бик зур рәхмәт, Альберт, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Мин һичшиксез ышанып әйтә алам. Тамашачыларыбыз килерләр, күрерләр, әлбәттә инде сезнең матур җырларыгызны тыңлап, рәхәтләнеп, ләззәт алырлар. Бик зур рәхмәт. Бүгенге шулар иде, сезгә матур көн теләп саубуллашабыз. Исән, имин булыгыз.